Здравствуйте! В эфире Тулпар ТВ и Илишевские новости. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тулпар ТВ каналында Илеш телерадиокомпаниясе сезне сәламли. Студияда Алина Хадимуллина. Бүген безнең тапшыруда. Илеш жокейлары сынатмады. Уфа шәһәрендә үткән ТР Башкирия ярышларының икенче этабында илешлеләр беренче урынны яулады. Район хакимиятендә муниципаль район советының 21-нче утырышы үтеп, анда 2018 елдагы бюджет үтәлеше каралды. Район яшеллеккә күмелә. Яшел республика гомум акция чикләрендә Илештә 28 меңнән ашу агач утыртылды. Физкультура сауыктыру комплексында 2 тапкыр Советлар Союзы герое Муса Гареев истәлегенә көрәш буенча турнир узды. Георгий тасмасы рәхмәт билгесе. Бөтен Русия акциясын Илештә җиңү волонтерлары үткәрде. Иң актив илешлеләр спорт йолдызлары белән бергә үзәк мәйданда күңелле зарядкага чыкты. 27 апрель көнне Уфаның Акбузат ипподромында республика районнары арасында ТР Башкирия от спорты турнирының икенче этабыннан Илеш атлары зур җиңү белән кайтты. Чара Башкортстанның 100 еллыгына багышланды. Турнирда безнең районнан тыш Иглин, Ущалы һәм Белакатай районнары вәкилләре катнашты. Безнең районнан 8 ат: Ромашка, Сухар, Флоренция, Эфист, Империя, Грета, Ратник, Йылдыз кушаматлы атлар район данын яклады. Аларда жокейлар Илмир Гареев, Альмир Газизов, Роберт Хафизов, Рузиль Мустафин, Айнур Шагиев, Айдар Хисматуллин, Фаил Алтапов, Айдар Галимов катнашты. Мен өзім бик яшьле икенче класста оташа башладым. Алар инде ул колхоз атлары сабан тойларында өйдән кача-кача чаба торган иде. Өйдә рөхсәт бирмәсәләр ул гордысы отташа бу җегетләр өчен. Аннары армияга киттек, армиядан соң бер-ике ел ташлап тордык. Ул бетмәде, кире башладык тагын. Сабан тойларда участвовать итәргә. Хәзер инде как профессионал үдәбез үстерәбез атларны. Үдәбез жокейлар үстерәбез, воспитывать итәбез. Бәләкәй улларымыз килә, Ислам дигән менә аңа ат үстереп киләм. 1 яшьлек, 6 яшьтә ул менә хәзер аны тоже утыртырга, киләчәктә жокей ясарга инде үзем кулы итеп. Булай семья белән бергә атларны карыйбыз инде авылда, өйдә. Бүген көндә 8 баш ат бар, чабышлар барсы да. Бүген ничә ат белән килдегез? Бүген килдем Эфис, Империя, Флоренция. Флоренциянең үзендә үзем утырам. Империяда Кысматуллин Айдар, Эфиста Шагиев Айнур утырачак. Алла бирсә, шушы призовой урыннарга өметләнеп чыгабыз дорожкага. Безнең Илеш атлары өчен көч биреп торырга күп кенә райондашлар килгән иде. Исанбайдан атлар җине кагылган Вильдановлар гаиләсе үзләре үстергән Грета атлары өчен җан атырга килде. Аларның атында Роберт Хафизов җиңүгә иреште. Исанбайдан килде, ат чабышырга килде. Үзебезнең атлар бар. Үзебезнең атлар ярышларга чыгып. Үзебездән тугызкан, үзебез шәһәргә атлар дигән сыман. Саталар атлар түгел. Уңышларыбызга Bizim adımız Kulnay. Kulnaşabatırlar. Kulnay. Bugün ise Kulnay'a atırayındı. İptaşım böyle kişaptan bize ot şaptırıp güzel yürüdü ömür boyu. Ondan sonra iş malayımız oldu. Onlar ot şirinler şeyler olan ot şaptırayındı. Buradan çoğumuz ot hazırlay. 2 otımız var. Küçük malayı ot hazırlay başlanıyor. İşi joysuz bulgaç başladı indi. Ne uzunuzun yamadan ta Kulnay. Ona geri birimizi travestada. Devam eder ertesinin yolundan. Surt üzümsüzlük bilen kildiginde xabayagan bersen uңышlarga erişip qaytsanlar bilen bek zor ötüp rahmat edine şuşunday ot uyuşturuğuna özmegen için, devam ettirgen için hocalarga bek zor ötüp rahmat. Bunun sürpriz bunlardan kalmadık indi. Ömürge birinci, ikinci kildiler indi bağlar. 4. klastan, 3. klastan şava başarılar indi. Özümüzün üstürgen atlardan indi. Bizi ot yaratkaçtan, belekiden balalarga otap bergende kişiге kızıkmasın deyip şuraydı. Belekiden отка интерес белән үстеләр инде. Гомумән алганда турнир 2 этапта үтеп, иң беренче һәр район үз атлары белән район хакимияте кубогына көч сынашты. Район чемпионнары билгеләнде. Безнекеләр икенче булып ярышты. Алар 1400 метр арада узышты.
арытаба беренче һәм икенче урынга ия булучылар шубага тотышып, үзара Акбузат ипподромы атларында ярышты. Ярым финалга безнең районнан Исанбайдан, Руслан Вильданов хуҗалыгыннан Грета исемле атта Роберт Хафизов һәм Теләпәннән Фаил Алтапов хуҗалыгыннан Ромашка кушаматлы атта Фәнил Алтапов чыкты. Икенче этап нәтиҗәләре буенча Роберт Хафизов җиңү яулап, иң яхшы һәвәскәр җәки булып танылды. Һәм 11 октябрь көнне республика башлыгы призына үтәчәк финалда катнашырга хокук алды. Лошади хорошие попались, и погода солнечная, у скакунов как будто настроение есть соревноваться. Первый раз приехал на такие соревнования и первый раз победил. Вот мы сегодня выиграли, счастливые, все. Если мы так не занимались бы, не старались бы, и даже вот все вот это БСЦ не видел бы, мы очень, вот, как еще хотим сказать, без булдырабыз, без еще да булдырачакбыз. Шулай ук бу көнне турнирда 6-нчы чабышта яисә Первомайский призына безнең районнан Айбарс кушаматлы атта Рузил Мустафин белән Джентри Холл кушаматлы атта Динар Хафизов катнашты. Шулай ук чарада Илеш артистлары турнирга килүчеләргә моңлы җырлары, дәртле көйләре белән тагы да дәрт, көч-куәт өстәде. Район ипподромның файысында үзләре җитештергән авыл хуҗалыгы продукцияләренә торган бой күргәзмә тәкъдим итте. Безнең районнан Илеш молоко, Илеш хлеб, молоко, эра җәмгыятьләре, Россельхозцентр учреждениесе, Югары Яркәйдән Фәрит Бикметов, Ибрахим авылыннан Илшат Ибрахимов үз продукцияларын алып килгән иде. Без бүген ат җыймашына килдек. Үзебезнең күрмәгезгә безгә Илеш молоконың ассортименты белән продукцияларын алып килдек. Сөт, кефир, катык, клинковый сыр, кызыл ремчек, творог, сметана, каймак, йогурт. Пчелами занимаюсь 20 лет. Держу где-то 300 голов. Мед привезли мы липовый, цветочный, донниковый, гречишный. Находимся в Илишском районе, деревня Ибрагим. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.
25 апреля в администрации муниципального района прошло 21-е заседание Совета муниципального района Илишевский район 4-го созыва. Вел заседание председатель Совета Наиль Гайнуллин. На заседании были приглашены руководители предприятий, организаций, учреждений, общественных объединений, представители прокуратуры, отдела внутренних дел, главы, управляющие делами сельских поселений, старосты деревень, ветераны, заведующие клубами, директора школ, заведующие детскими садами. По первому вопросу повестки дня об исполнении бюджета муниципального района за 2018 год выступил заместитель главы администрации по финансам и экономике Нафис Хабиддинов. Бюджет муниципального района на 2018 год первоначально утвержден по доходам и расходам в сумме 749 миллионов 500 тысяч рублей. В течение 2018 года основные параметры бюджета муниципального района уточнялись путем внесения изменений в решение и сводную бюджетную роспись. С учетом внесенных изменений утвержденные значения составили по доходам 1 миллиард 36 миллионов 900 тысяч рублей с ростом к утвержденному бюджету на 287 миллионов 400 тысяч рублей или 38,3%. По расходам же они составили 1 миллиард 32 миллиона 800 тысяч рублей с ростом к утвержденному бюджету на 283 миллиона 300 тысяч рублей или 37,8%. Бюджет муниципального района за 2018 год исполнен по доходам в сумме 1 миллиард 41 миллион 400 тысяч рублей или 139% к утвержденным бюджетным назначениям и 100,4% к уточненному плану. В структуре доходов бюджета муниципального района налоговые и неналоговые доходы составили 203 миллиона 300 тысяч рублей или 19,5% от общего объема доходов. Доля безвозмездных поступлений составила 8,5%. Получено средств из республиканского бюджета в сумме 834 миллиона 900 тысяч рублей, в том числе дотации 214 миллионов 500 тысяч рублей, субвенции 305 миллионов 800 тысяч рублей, субсидии 303 миллиона 300 тысяч рублей и прочие безвозмездные поступления 11 миллионов 300 тысяч рублей. За 2018 год поступления налогового дохода составили 169 миллионов 100 тысяч рублей, что выше уровня 2017 года на 15 миллионов 200 тысяч рублей или 9,1%. Объем неналогового дохода бюджета муниципального района по итогам года составили 34 миллиона 200 тысяч рублей со снижением на 3 миллиона 600 тысяч рублей или 9,5% к уровню 2017 года. Это связано главным образом с уменьшением доходов от продажи материальных и нематериальных активов. Расходная часть бюджета также исполнена с соблюдением установленных параметров и требований. Расходование бюджетных средств в 2018 году производилось исходя из обеспечения приоритетов в области социальной сферы. Расходы же бюджета муниципального района исполнены на общую сумму 1 миллиард 28 миллионов 800 тысяч рублей, что составляет 99,6% к годовому плану. И профицит составил 12 миллионов 600 тысяч рублей. По сравнению с 2017 годом расходы увеличились на 34 миллиона 300 тысяч рублей или 3,6%. Расходы бюджета муниципального района на функционирование органов местного самоуправления за год составили 64 миллиона 800 тысяч рублей или 100% к уточненному плану с учетом изменений. По разделу «Национальная оборона» произведены расходы в сумме 2 миллиона 200 тысяч рублей, в основном на мероприятия по обеспечению пожарной безопасности. По разделу «Национальная экономика» произведены расходы в объеме 171 миллион 900 тысяч рублей. Из них расходы на содержание и ремонт автомобильных дорог составили 59 миллионов 700 тысяч рублей. Субсидии муниципальному бюджетному учреждению информационно-консультационный центр 3 миллиона 800 тысяч рублей. На поддержку муниципальных программ в области животноводства 429 тысяч рублей. На обустройство скотомогильников 1 миллион 100 тысяч рублей. Отлов и содержание безнадзорных животных 1,5 миллиона рублей. На мероприятия по землеустройству и поддержку малого и среднего предпринимательства израсходованы средства в сумме 2 миллиона 200 тысяч рублей. На мероприятия по развитию комплексной компактной застройки за счет республиканских и федеральных средств 102 миллиона рублей. Расходы на жилищно-коммунальное хозяйство составили 49 миллионов 800 тысяч рублей или 99,8% к уточненному годовому плану.
В общем объеме расходов ЖКХ 59% составляет расходы на коммунальное хозяйство в сумме 29 миллионов 800 тысяч рублей, на благоустройство произведенные расходы в объеме 8,5 миллионов рублей или 17,1%, на жилищное хозяйство 200 тысяч рублей, в основном на межевание. Исполнение расходной части по разделу образования составило 511 миллионов 900 тысяч рублей или 99,6% к уточненному плану. Увеличение к объему прошлого года составило 19,6%. Из них по общему образованию расходы произведены в объеме 301 миллиона рублей, по дошкольному образованию 143 миллиона 700 тысяч рублей, по дополнительному образованию детей 37 миллионов 600 тысяч рублей, по другим вопросам в области образования 17 миллионов с половиной. И на повышение квалификации было использовано 107 500 рублей. Всего расходы на содержание учреждений культуры за год исполнены в сумме 107 миллионов 100 тысяч рублей или 99,3% к уточненному годовому плану. Из них на развитие культурно-досуговой деятельности направлены средства в сумме 90 миллионов 800 тысяч рублей, на содержание музеев 1 миллион 600 тысяч рублей, на библиотечное обслуживание 11 миллионов 800 тысяч рублей, на содержание бухгалтерии 2,5 миллиона рублей. Расходы бюджета по разделу социальной политики исполнены на сумму 56 миллионов 800 тысяч рублей или 99,3% к уточненному годовому плану. По сравнению с прошлым годом увеличение составляет 6 миллионов 100 тысяч рублей или 12,1%. В 2018 году, как и в предыдущие годы, по разделу социальной политики финансировались субвенции для осуществления государственных полномочий по социальной поддержке учащихся муниципальных общеобразовательных организаций из многодетных малоимущих семей по обеспечению бесплатным питанием на сумму 7 миллионов 600 тысяч рублей, школьной формой 1 миллион 900 тысяч рублей. Субсидия общества инвалидов и ветеранов 900 400 рублей, компенсация части платы взимаемости родителей за присмотр и уход за детьми, освояющими образовательные программы дошкольного образования в организациях, осуществляющих образовательную деятельность 8 миллионов 300 тысяч рублей. На расходы на мероприятия по опеке и попечительству составили 11 миллионов 800 тысяч рублей. Расходы по выплате доплаты пенсии муниципальных служащих произведены на сумму 2 миллиона 300 тысяч рублей. Меры социальной поддержки отдельным категориям граждан, установленные решениями органов местного самоуправления, предоставлены на сумму 380 тысяч рублей. Расходы на выплаты единовременных пособий при всех формах устройства детей, лишенных родительского попечения в семью, составили 230 тысяч рублей. На осуществление государственных полномочий по организации отдыха и оздоровления детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, 373 тысячи рублей. На обеспечение по поддержке учащихся муниципальных общеобразовательных организаций из многодетных малоимущих семей по предоставлению набора школьно-письменных принадлежностей первоклассникам расходы составили 267 500 рублей. Также предоставлены социальные выплаты молодым семьям при рождении и усыновлении ребенка на сумму 1 миллион 300 тысяч рублей. Расходы на улучшение жилищных условий граждан, проживающих в сельской местности, в том числе молодых семей и молодых специалистов, составили 15 миллионов 500 тысяч рублей. И снижение по сравнению с периодом прошлого года составило 7 миллионов 200 тысяч рублей. По разделу физической культуры и спорта расходы произведены в объеме 5 миллионов 400 тысяч рублей со 100% освоением, но меньше уровня прошлого года на 124 тысячи рублей. Расходы по средствам массовой информации исполнены в сумме 2 миллиона 600 тысяч рублей на 120 тысяч рублей больше уровня прошлого года. Субсидии бюджетным автономным учреждениям и другим организациям в экономической структуре расхода бюджета муниципального района составили 625 миллионов рублей или 60,8% от общей суммы расходов. Межбюджетные трансферты бюджетам сельских поселений исполнены в объеме 56 миллионов рублей, что составляет 99,8% к уточненному годовому плану. По сравнению с прошлым годом со снижением на 8 миллионов 300 тысяч рублей или 17,2%. Из них же выделено дотации на выравнивание бюджетной обеспеченности и сбалансированность бюджета сельских поселений в сумме 36 миллионов 800 тысяч рублей и прочие межбюджетные трансферты составили 19 миллионов 700 тысяч рублей. В
просроченной задолженности по заработной плате и коммунальным услугам по состоянию на 1 января 2019 года не имеется. В обсуждении доклада Нафиса Гависовича принимали участие заместитель главного бухгалтера Управления образования Эльвира Галямова, главный бухгалтер отдела культуры Эсылу Кабирова и глава сельского поселения Андреевский сельсовет Асхат Закиров. Также на решение Совета были выдвинуты вопросы о присвоении имени Героя Советского Союза Анвара Абдуллиновича Абдуллина средней общеобразовательной школе села Дюмеева и о присвоении имени Героя социалистического труда Тимирхана Сафуановича Назмиева средней общеобразовательной школе села Ябалакова. По данному вопросу выступили директора школ Ахсан Насибуллин и Альфред Гузаиров. 70-летие Героя в школе открыт музей, в котором было собрано много экспонатов и материалов о жизни героя, фотографии, документы, личные вещи. В мае 2015 года на стене школы была установлена мемориальная доска, увековечивающая имя героя. Анвар Абдуллин при жизни часто посещал родную школу, встречался с учениками и педагогическим коллективом, прививая учащимся героизм и патриотический дух. Учитывая заслуги этого выдающегося человека, просим принять наше ходатайство. Одни люди, знавшие Тимирхана Назмиева, отмечают его большую, огромную трудоспособность, другие – талант руководителя, третий – прекрасный характер и человечность. Но одно можно сказать с уверенностью – это был верный человек и талантливый руководитель. Тимирхан Назмиев при жизни часто посещал родную школу, встречался с учениками, с педагогическим коллективом, прививая учащимся героизм и патриотический дух. Учитывая заслуги этого выдающегося человека, коллектив педагогов, коллектив родителей школы ходатайствует о выдвижении на присвоение имени Героя социалистического труда Тимирхана Сафуановича Назмиева к муниципальному бюджетному общеобразовательному учреждению среднего общеобразовательной школы села Ябалакова. Также в ходе заседания были рассмотрены вопросы о внесении изменений и дополнений в решение Совета муниципального района об бюджете муниципального района на 2019 год, об утверждении тарифов на предоставление платных услуг населению учреждениями дополнительного образования детской и юношеской спортивной школы номер 1 и номер 2. Все рассмотренные вопросы были приняты депутатами. В завершении заседания Наиль Максумович поздравила от имени Совета и администрации района Венера Халиловича Гильданова, депутата Совета и директора общества с ограниченной ответственностью «Дорожник» с днем рождения. Пожелала ему здоровья, благополучия и успехов во всех начинаниях. Алина Хадимуллина, телерадиокомпания «Илиш». С 20 апреля по 20 мая в Башкортостане проходит месячник по посадке леса, ключевым событием которого стала республиканская акция «Зеленая Башкирия». Илишевский район с большой активностью подключился к данному экологическому мероприятию. 27 апреля был организован массовый субботник по посадке деревьев под единым слоганом «Посади дерево, подари жизнь». Ранним утром массовая посадка саженцев стартовала близ села Исаметово в Турачинском участковом лесничестве, где на площади более 5 гектаров было высажено более 22 тысяч саженцев. Весь посадочный материал обеспечен государственным автономным учреждением Илишевский лесхоз. Федерат Якупов дал участникам акции подробную инструкцию по посадке. Акции участвуют у нас вообще представители администрации, потом Республики Башкортостан, потом участники школы, Старокуптовской школы и наша будущее, наша замена школьное лесничество Исаметовское, это Березка. Вот они перед вами видите. Но акция проходит на Илишевской земле, квартал 57, выдел 6, на площади 5,7 гектаров Турачинского участкового лесничества. Используем мы здесь свой посадочный материал. Я хотел бы показать, который выращиваем мы сами. Так, сейчас. В питомнике. Вот она получается закрытой корневой системой. Закрытая корневая система, то есть это процент гибели у нее составляет всего 1%. И преимущество в этом, еще второе преимущество в чем мы можем уже это даже засаживать после того, как он даже пустил росток.
и от этого ничего не страдает. Вот это... Сейчас вот он рос уже 3 года. Но сейчас у него уже усиленный рост пойдет через 2 года. Он уже начнет давать уже сильный прирост. По полметра до метра дает прирост. Вот здесь вот видите елочки. Как раз они вот, мы заложили их тоже именно плантации для новогодних елок для района. И потом идет у них рост. Все. Потом, что хочу сказать, вот у нас лесничество, школьная ветвина Березка ежегодно сейчас занимает вообще призовые места не только в республике, сейчас уже на уровень России вышли. На их примере уже создаем другое еще школьное лесничество. Я хотел бы всех поблагодарить за такое мероприятие. Особенно они, вот все время они нам помогают, ведь администрация района. В прошлом году такую акцию хорошую провели, в этом году прекрасную. Но ежегодно мы проводим, вот в этом году мы и действительно вот как бы показываем, на каком уровне мы это делаем. Сколько расстояние? Расстояние где-то 50-70 сантиметров. А не близко это? Нет, не близко. По проекту? По проекту вот вся технология вот так идет. А на какую глубину опускать? Ну, на глубину вот этой штыка вот этого. На массовом экологическом субботнике, засучив рукава, свой вклад в новую жизнь внесли и заместитель министра экономического развития Республики Башкортостан Гульнара Шафикова, депутаты Государственного собрания Курултай Республики Башкортостан Рамиль Бактизин, Олег Калинин, руководитель благотворительного фонда «Наше будущее» Гульнара Хамиева и глава администрации муниципального района Ильдар Мустафин и, конечно же, представители подрастающего поколения. В своем детстве мы тоже сажали вот и деревья, и ездили в лесничество. Это очень весело. Я сейчас представляю настроение ребят. Они не учатся, они на свежем воздухе, на природе. Да, вот правильно сказали, техника безопасности. Я вот смотрю, ребята сидят здесь прямо на земле. Но мы такие же были бесстрашные. Все равно начало весны, клещи. Быстренько одели шапки. Вон я тоже платок одела. Всем удачи. Я думаю, в жизни каждого человека, каждый человек должен сделать 3 вещи. Это посадить дерево, построить дом, родить ребенка, сына, дочь. И вот у вас, ребята, это первая миссия состоялась в этой жизни. Всех поздравляю, всем хорошего настроения, погода отличная. Мы находимся на такой гостеприимной земле Илишевского района. Я думаю, нам больше всех повезло. Абсолютно верно. Спасибо. Сегодня прекрасный день. И погода замечательная, и илишевцы наши родные поддерживают нашу всереспубликанскую акцию. И сегодня я с большим удовольствием со своими коллегами тоже приму участие в обновлении нашего лесного массива. Илишевская земля очень богата на леса, но и потребление идет большое, поэтому надо ее возрождать. Мы с удовольствием сегодня этим займемся. Когда мы видим, что наши жители, наши дети заботятся о том, какая будет природа через 5-10 лет, это большого стоит. Именно та экология, которую сейчас мы с вами видим, мы вам очень благодарны. Хорошая акция, это акция по всей республике. Это акция в первую очередь на плодотворной земле Илишевского района. Илишевский район, он пример для всех в плане своей посадки, в плане подхода именно к экологии. Но вам, дорогие ребята, я желаю, чтобы вот вы сохранили ту природу, которую сейчас вы создаете. Эко-субботник далее продолжился в районном центре. На территории физкультурно-оздоровительного комплекса детско-юношеской спортивной школы номер 1 была высажена новая аллея спортивная, на которой в скором времени зашумят молодой листвой 100 лип и 120 рябин.
Всего по району было заложено 22 тематические аллеи, в которых высажено 3950 крупномерных деревьев. В едином субботнике приняли участие жители всех сельских поселений, многочисленные трудовые коллективы, всего 2177 человек. Среди всех участников экологической акции проводится фотоконкурс «Зеленая Башкирия». Для участия в нем необходимо посадить дерево, сделать рядом с ним фотографию и разместить ее на страничке в соцсетях с хэштегом «Зеленая Башкирия 2019». Несомненно, обозначить день, в который каждый желающий может посадить дерево, это отличный способ привлечь внимание общества к проблемам экологии. Ведь практически за неделю в Илишевском районе стало на 28 600 деревьев и кустарников больше. Несомненно, с новыми деревьями задышали по-новому и илишевские села. Алина Хадимуллина, Луиза Шарафутдинова, телерадиокомпания «Илиш». Иске Күкте авыл советы авыл биләмәсе дә бу эшкә дәррәү кушылды. Авыл үзәгендә урнашкан Дуслык аллеясына 50 төптән артык каен һәм миләш агачлары утыртылды. Безнең Иске Күкте авылыбыз, Аллаһка шөкер, гомумән бик матур авыл. Без авылыбызны бик яратабыз һәм шул авылыбызда рәхәтләнеп тормыш итәбез. Авылыбыз төзек, матур, йортлар каралган, һәрбер кеше үз хуҗалыгын әйбәт итеп карап, матур итеп яшәргә тырыша. Ел сайын без үзебезнең авылыбызны яшелләндерү өлкәсендә зур өлеш кертергә тырышабыз. Менә бүген дә, Аллаһка шөкер, дәррәү җыелып, күмәкләшеп, шушы авыл хакимияте, колхоз правлениесе, медпункт, мәчетебез янында бик матур, бик уңайлы урын бар, шунда агач утыртырга чыктык. Монда инде Иске Күкте урта мәктәбе укучылары, укытучылары, авыл хакимияте хезмәткәрләре, культура хезмәткәрләре катнаша. Киләчәктә Алла бирсә, шушы утырткан агачларыбызны бергәләшеп, матур итеп карап, матур парк булырлык иттереп үстерергә тырышырбыз, үзебезнең көчебезне салырбыз. Чөнки дә киләчәк балалар кулында, яшьләр кулында, аларга үзебезнең өлешебезне керткән матур паркны бүләк итәргә тырышабыз. Бүгенгесе өмәдә. Биләмәнең яшьләр эшләре буенча белгече Рошания Ярулина шушындый күмәк өмәләрдә катнашкан яшьләр, мәктәп укучылары эшкә өйрәнәләр, физик хезмәтнең нәрсә икәнен дә аңлыйлар ди. Менә бүгенге шимбә өмәсендә шушлай ямьле иттереп мәктәп укучылары белән, авыл халкы ярдәме белән шушы өмәгә чыктык. Аллаһка шөкер, матур итеп агачлар утыртабыз. Дөньябызны, авылыбызны, Күкте авылыбызны, Иске Күкте авылыбызны ямьләйбез. Аллаһка шөкер. Менә бөтенесе дә телеп катнаштылар. Бөтен шушы ямьлелек, үзебезнең чисталык, үзебезнең кулыбыздан тора. Һәр вакытта да дәррәү килеп катнашабыз өмәләрдә. Урамнарны ямьләүме, чүп-чардан чистартуымы, агачлар утыртуымы, менә бүгенге кебек. Иске өйләрне сүтүме, барысына да тырышып эшләп, шушы үзебезнең өлешебезне кертәбез. Шушы ярдәмнәр белән менә мәктәп укучыларына да рәхмәт әйтәсебез килә. Һәр вакытта да шулай теләп катнашсалар, райондашларыбыз да, авылдашларыбыз да шулай дөньяларыбыз ямьле булыр, чиста булыр, дөньяны матурлык коткарыр диләр. Сезне дә шулай дөньяны ямьләргә шимбә өмәләрендә катнашырга чакырабыз. Исанбай авылы халкы исә тыл хезмәткәрләренә һәм Бөек Ватан сугышы балалары хөрмәтенә авыл халкының рәхмәт йөзеннән тергезелгән һәйкәл яны аллеясына нарат агачлары утыртты. Бу изге эштә яше карты барысы да катнашты. Хезмәт даны орденнарының тулы кавалеры Исанбайлы Рәгыйп ага Бәдертдинов та үзенең уй кичерешләре белән уртаклашты. Безнең әле агач утырткан урын элекке безнең бабаларыбызның, әтиләрнең бабаларының да зираты булган инде. Шуны Совет чорында парк итеп үзгәртеп корып, агач утыртылып, иттеләр, үстердек инде. Ну хәзер аның теге местный теге яфраклы агачлар киселеп, шырсы, нарат агачлыгына калып бара. Шушындый өмәләр электән дә оештырылып киләдер, хәзер дә авыл советы, администрация әйтү белән бөтен халык, яше, карты җыелышып өмәгә чыгабыз. Агач утырткачтан үзебезгә дә ямьле була бит инде ул. Авылларны да ямьләйбез бит инде, үзебезнең хаталарны да
бакчаларга да агачлар утыртабыз. Шулай ук менә урамнарда да менә агачлар линияга мишәйткәчтән алар киселде күбесе. Хәзер яңадан утыртулар башланды инде. Юка агачлары асабында. Нәрсә менә шушы өмәгә менә безнең әле картлар үзебезнең ветераннар советы председателе Шәйхҗан бабайга чаклы килде бит инде. 90га итеп дигән бабай. Ул да эшләйме дип тора, кая мин су ташыйм әле, кирәк тоталмасам да дип тора. Нәрсә, менә көн әйбәт. Bütün нәрсәдә бар, үзебез хәзер әйбәт яшәйбез бит инде. Без картларга пенсиясын айга көнендә биреп баралар. Яшәргә инде безгә хәзер. Сөйнеп яшәйбез без. Бүген без эшләгән җир бу монда полный бурьян үсеп, агачлар үсеп, монда кирип булмаслык җир бу авыл уртасында. Шуңа без инде уйладык та монда парк эшләргә булдык. Безнең бу менә иске памятник урыны, без яңа памятник эшләдек. Участникларга мосын башта сүтәрбез дигән инде, но барыбер теге менә язылган битендә Труженикин тылда безнең күп кешеләр катнашты бит инде. Алар авыр булды сугыш вакытында аларга. Бәләкәй балалар катнаштылар сугышта. Алар турында бездә памятник юк иде безнең. Без шушы менә бу памятникны тылда эшләгән иптәшләр балалар өчен Труженик памятник эшләргә булды. Моны восстановить итәләр, менә яңарттык, өйрәтеп эшләдек. И шул вакытта менә памятник паркны бештәтиккә китердек инде. Бүген менә без монда агач тотабыз. Бу инде менә истәлеккә калсын дип, мотор булсын дип. Ну безнең әле моның белән генә бетми. Менә алдагы атнаны шимбә көнендә без Тәләкәйдә безнең дә бәләкәй чишмә дигән чишмәбез бар. Шуны весис тартып, шушылай иттереп, агачлар утыртып, тоже шушылай мотор иттереп бәйрәм оештырырга авыл халкына. Шушылай менә боткалар пешереп, сөйләр әзерләп халык килә. Менә бүген монда да безнең күп халык килгән, нык күп килгән халык. Шуңа инде без халык килә икән, халык эшләй икән, без аларны поддержать итәргә торабыз. Әлеге чарада авыл активисты Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Әгәүз Ибадуллин мәктәп укучыларын агач утырту тәртибе белән таныштырды, яшьләр белән бергә шаулап үсәсен наратларга нигез салды. Аска кирән итеп чыкдык, хәл алкилгән инсанны. Сарынсына менә урманда ничек итеп алганбыз дине. Урманда ничек үткән. Шул тәртиптә утыртабыз. Аны каян беләбез? Менә үзә көньякка карап үскәндә ботаклар ныграк үскән була. Менә бу якта көньяктагылар белә кирәк. Менә без моны шулай итеп утыртырга тиеш булабыз, утыртылар. Шуннан кире утыртканда менә карневая шика белән гирисен тип-тигез генә утыртылар. Астыла түгел, үскәдә түгел. Менә кызлар белән бергә әзерләп утырабыз да утыртабыз. Hayda kızlar, insanlığa tutar, şimdi torunlukla karayla hadi başlık salakı, sen tutartır, biz başlıkta tutar, kulüp Ezgin tapayız, evet, aldık başlık biz var yaklaptığında, ondan kere buna kırıkla eğlenip, şu çevirge uğruna hazırlar ve sonra kırıkla satıyoruz indi. Biz bugün klastaşlar bilen Jimu Parkı'na geldik, ağaçlar oturtturga. Bizden park şista bulsun için, motor bulsun için tırışabız. Biz bu park özümüzün veteranlarga bağışlap, şişe ağaçları oturttuk, alarga istelik itip anı kaldırdık. Uyda da ağaçlar oturtabız, olma ağaçlar, türlü ağaçlar oturtabız. Öyle bakşa işi başlandı, tırmalayız, sürəbiz. Шимбә өмәсе шин хезмәт бәйрәменә әверелде. Көч түккән барысы да авыл биләмәсе хезмәткәрләре тарафыннан әзерләгән табын артына узып тукланды. Тәмләп, саф һавада чәй иште, сыйланды. Аккүзелләр исә авыл совет авыл биләмәсе территориясендә миләш аллеясы булдырды. Рәт-рәт 85 төп агач утыртылып, әйләнә-тирә яңа солыш алды. Ağaçlar utırtı tradisiyası elikken kile торган инде ул. Иң башта менә мин үземнең биографияма килсәк мәктәптә эшләгән укытучы булдым. Шул вакыттан ук шулай балалар белән гел
Ağaçlar oturtırga çıkartırgan яхшы итеп җәмлеттереп, яңадан тагын үзебездә урманнарда да посадкаларга барып ağaçlar утыртырган бу бик яхшы традиция дип уйлыйм инде. Менә шушы утырту алдагы көннәрдә дәвам итсен, менә әле бүгенге көнне шушында ağaçlar утыртып, җәмлеттереп, яхшы иттереп, мәчет янындагы җир битендә бу мәчет янында җитеп әйтергә була инде. Барыбызга да менә шулай иттереп, киләсе елларында күреп, исәнлек, саулык булып, киләсе елларда шушта агач утыртуларда катнашып яшәргә язсын димен. Шушы. Шушындай җәмле көнне өйдә утыру поле бер мәзәк бар инде. Менә шушындай матур көннәр, бөтен авылны җыеп, бөтен интеллигенцияны җыеп, шушылай итеп агач утырту безнең авыл советында элек-электән бара инде. Менә мин үзем Рима әйтмешәй, мәктәптә эшләдем. Мәктәптә эшләгән вакытта ук менә әйләнеп карасагыз, тирә-яктагы агачларны утырттык без укучылар белән. Бүтенесендә утырттык. Клуб бакчалары булмасын, зияратлар булмасын. Шуңа безнең авылда агач утыртылмаган җир юктыр. Моннан караганда күренмәер. Тау башына менеп карасаң, бик матур инде ул безнең авыл. Гел агач арасында утыра. Менә өмәне оештыручыларга рәхмәт. Без һәр вакытта да әзер. Без моңа хәтле дә утырттык инде агачларны. Алдагы көннәрдә әгәр дә оештырылса, тагын чыгачакбыз Алла берсә. Авылыбыз матур булсын, күркәм булсын, яшьләргә үрнәк булсын. Мин дә кушылып бер-ике сүз әйтәсем килә. Авылдашларымны, якташларымны менә бүгенге өмә көне белән чын күңелдән котлыйсым килә. Барсына да исәнлек, тазалык, шатлык, сөенеч белән яшәсеннәр. Менә шушы традицияләр һәр вакытта безнең Башкортстаныбызда, Илешебездә, менә безнең авыл җирлегендә бик күркәм, бик әүдем бара. Әле менә мин үземнең улы өлкән укытучыларым янында басып торам. Хәтеремдә менә Салих Фрауйлаби белән 5-6 классларда укыганда менә шушы мәктәп каршында, әгәр дә әйләнеп карасагыз, зур парк бар. Менә шушы паркны утырткан идек. Һәм менә шушы бәйрәмгә катнашуыма мин бик нык сөенәмен. Алда киләчәктә менә үзебезнең хөкүмәтебезгә, менә хәзерге көндә үзебезнең республика хөкүмәте тарафыннан да, үзебезнең Илеш администрация тарафыннан да яшәртү, тирә-якны яшәртү, чистарту, юлларны карау, чишмәләрне карау, зиратларны карау буенча бик нык күркәм эшләр алып барыла. Бу безнең киләчәк буынга да үрнәктер димен. Һәр беребез менә шушы табигатьне, тирә-як мөхитебезне саклап, алар үзебездә һәм киләчәк буында хөрмәт белән тәрбияләү, ихтирам тәрбияләү билгесе дип аңлыймын. Һәм менә шушы үрнәк традицияләр киләчәктә дә дәвам итсен иде. Менә шушы утырткан агачлар матур булып үсеп, киләсе буыннарны да, киләсе тормышны да ямьләп торсын иде. Эш беткәч ял итәргә дә ярый диләр. Биредә дә шәмле хезмәттә кайнашкан барысы да табигать кычагында табынга узып, тәмле пылаудан авыз итте, тәм-томнар белән чәй эчте. Әтәй авыл советы авыл биләмәсенең эш кайнаган урынына килгәндә, биредә яше карты дәррәү агач утырту белән мәшгуль иде. Берәүләр җир казый, икенчеләре йөгерә-йөгерә бидрәләп су ташый, өченчеләре үсентеләр белән мәшгуль иде. Мәктәп укучылары Миләш, өлкәнрәк буын вәкилләре юкә агачларын утыртты. Бер үк вакытта читтәрәк авылның уңган хатын-кызлары казан асып, тәмле карга боткасы пешереп, тирә-якка тәмле исен таратты. Гомумән алганда, безнең авыл халкы агач утырту акциясын зур бәйрәм итеп кабул итте, диде эшне оештырып йөрүче биләмә башлыгы Айрат Багауов. Бүген безнең Әтәй авыл советында зур бәйрәм, агач утырту бәйрәме. Менә шушы урынга без инде күптән агачлар утыртып, матур итеп, рош ясарга дип уйлап йөридек, халык белән бергәләшеп, Аллага шөкер, бүген шушы эшне башлап җибәрдек. Үсеп китсеннәр агачларыбыз. Монда без утырттык. Основном юкә агачы һәм Миләш агачы. Мәктәп укучылары Миләш агачларын алып килделәр. Без инде урманнан чыгып, үзебез шушы юкә агачларын алып кайттык. 150-дән артык әле утыртылды агач. Әле бу башы гына, без гына дальше продолжать итәбез. Алла берсә. Әтәй авылы халкы элек-электән актив тормыш белән яши. Үткән һәрбер өмәләрдә катнашып, дәүләт тарафыннан кабул ителгән төрле программаларда зур активлык күрсәтеп, авылларының йөзен матурлауга, төзекләндерүгә бар көчен, тырышлыгын сала. Көннәр шундый матур, республиканың яшел Башкирия
девизы ұйыштырған, шуны ұстаған астында оғаш ұтыртырға бұлдық. Мұнда парық бұлашақ біздің әкірініп ұтыртып бітірәбіз. Мына күннер шынды матур, қарға бұтқалары пішірдік. Вообще халық қырықлап, илілеп, халық жиылды. Халықтың көңіллері, настроениялары бек матур. Ұйышқан түсті біз бек шатпыз. Келешекте де шылай субботниклар ұйыштырып, өмелер ұйыштырып, ауылымыздың матурларбыз деп әйтәсі келе. Ауылымыздың уже матурланды енді, соңғы 3 жылда бигерәк урамlar матурланды, асфальтлар жайылды, стаг урамларға құмлар түшәлді. Халық вообще шат, яшәргә мүмкіншіліктер бар деп әйтәсі келе. Соңғы вақытта мына ауылыбыз сулы болды. Өткен жылында бик зор шатлық, өмірге біздің яхшы су көрелмәгән идек. Чишмә су урманнан сузып пішірдік. Халықның настроениясы әйбәт. Яшәргә мүмкіншіліктер бар. Біздің колхоз жоқ, колхоз болмаса біздің фермерларыбыз бар. Фермерлар халықны тәмин итә, ашлык белән, шәм белән, салам белән яшәргә, халыкка ярдәм итеп торалар инде. Авылдашларыбыз сәламәт тормыш образы алып барырга тырыша. Һич кенә менә чыксаң инде кайсы скандинавский хатба белән, кайсы мондай простой быстрый хатба белән йөриләр. Урамларыбызда утлар янып тора. Вообще яшәргә ветераннарга да, пенсионерларга да возможность бар. Шулай ук менә үткән елда безнең ФАП төзелде бит инде. ФАП тоже әйтәсе килә, үзебезнең район администрацияда зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Шулай ук үзебезнең главага Ойрат Саховичка, аларның тырышлыгы аркасында шулай ФАП төзелде. Тәҗәй авылы халкы да акциядан читтә калмады. Изге урынны Тимиргасим мәчете территориясын тәртипкә китерде. Көздән калган яфракларны чистартып түкте. Өлкән буын вәкилләре игенче хуҗалыгының 50 еллык, Будённый колхозының 90 еллык юбилейларына багышлап алмагачлар белән груша агачларын утыртты. Илдар Тимиргасимович Шәйхметов алмалар, грушалар алды. Мен китердем Кушнаренкадан. Bütün халык жиналды, яшы карты барса да монда жиналдылар, бик матур. Эме бүген рәхмәт килгән кешеләргә, рәхмәт сезгә искалган өчен. Кәҗәйдә Хуҗбахтыда грим көрәштә вастыкта гел эшчән халык яшәй. Бик матур эшләрләр алар электә. Әле дә менә бик матур эшләп яшәгәтләр. Рәхмәт bütün халыкка. Яшы да, карты да барса да монда эштә. Алмагачлар 6 сорт алмагач алып килдек, 2 сорт груш алып килдек. Барысы 20 төп агач алып килдек Кушнареннан. Бүген алар шуларын тотабыз. И виноград 3нче ел алып килгәнек, виноград та үсә. Мәчетнең имамы, өмәдәге иң өлкән кеше 92 яшьлек Хауяга Хәтмуллин да акциядан читтә калмады. Таягына таянып, авылдашларының уңганлыгына, бердәмлегенә сөенеп бирде. Бүгенге Нәләрнең шулай күмәк булып ул авылга имам кайтуны, дин кайтуны белгертә. Алхамдулилlah, шөкер моңа. Аннан соң оештыручыларга, бигрәк тә Вәлескә Шишелек безнең идара председатель колхозның. Аннан соң әлеге яңа яшь кенә авыл советы хакимият башлыгыбыз шулай оештырды инде. Моңа монсы бигрәк кызыклы, бигрәк сөенечле бу. Авыл тарихында беренче мәртәбә мондай зур өмәй үстерү. Халыкларның бердәмлеге, татулыгы дингә ышанулары ягыннан, Аллаһка ышанулары ягыннан сөенечле. Әлбәттә, авылның яшь буыны да изге эштән читтә калмады. Мәктәп укучылары зур оешканлык белән миләш агачларын утыртты. Без ел сайын яз җиткәч агачлар утыртырга чыгабыз. Үзебезнең мәктәп территориясында алмагачлар, чияләр, төрле җимешләр утырттык. Менә бүген мәчет кырында төрле җимешләр утырттык. Эш тәмам, ә Казандагы тәмле бутка һәр кемне үзенә чакырып торды. Кызганычка каршы, халыкның көнкүреш культурасы әлегә түбән. Уйлап тормыйбыз, кулдагы капмы, шешәме, тәмәке төпчегеме җиргә ташлыйбыз. Бигрәк тә халык ял итә торган урыннарда,
Елга буйлары күңелсез. Ә бит һәр кеше туган, яшәгән җирен чистарак, моторрак, уңайлырак булсын дисә, үзеннән өлеш кертә ала. Моның өчен һәр кем эшне үзеннән башласын иде. Дөрес, шимбә өмәләре, шуңа бер адым. Әмма яшәгән җиребез ямьле булсын өчен ул җирне яратырга кирәк. Җыештырган җир түгел, көндә чүпләми торганы чиста. Ә агач утырту юласына килсәк, яшь буын өчен бик тә фәһемле хезмәт бу. Агачларны сындырма, кулын корыр дигән сүзләргә никадәр мәгънә салынган. Тирә-юнебезгә яшеллек бирүче, сулар һавабызны чистартучы урманнарны саклау, агачлар утырту барыбызның да уртак бурычы. Үсентеләр балалар кебек сизгер. Аны изге теләк белән, ихлас күңелдән утыртсак, һич шиксез үсеп китәчәкләр. Куреш – спортивная борьба, ставшая национальным достоянием нашего народа. В Ойлишевском районе Куреш всегда был популярен. Опытные борцы из года в год передают свое искусство молодому поколению и регулярно организуются соревнования. 27 апреля в физкультурно-оздоровительном комплексе прошел ежегодный открытый турнир по национальной спортивной борьбе Куреш в памяти дважды Героя Советского Союза Мусы Гайсиновича Гореева. Значимость данного мероприятия с каждым годом растет. Об этом говорит и увеличение количества участников. Сегодня у нас в районе большой спортивный праздник. Сегодня проходит открытый турнир по национальной борьбе Куреш, посвященный памяти дважды Героя Советского Союза Мусы Гайсиновича Гореева. Сегодня принимает участие на соревнованиях более 100 участников из разных районов и городов Республики Башкортостан и Республики Татарстан. Очень приятно, что такие соревнования мы проводим ежегодно. И такие соревнования они играют большую роль именно в воспитании подрастающего поколения здорового образа жизни. На торжественном открытии турнира борцов поприветствовали депутаты Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан Олег Калинин, Рамиль Бахтизин, заместитель министра экономического развития Республики Башкортостан Гульнара Шафикова, глава администрации района Ильдар Мустафин, председатель Федерации национальной спортивной борьбы Куреш Вакиль Ильясов. Добрые традиции, и мы надеемся, что ильинские борцы скоро заявят на себе на республиканских и российских коврах. За проведение такого прекрасного турнира, за организацию, за теплых гостей и спортсменов хочу поблагодарить руководство района и всех организаторов и очень благодарствовать Поединки проходили одновременно на двух коврах. Спортивный зал был заполнен любителями национальной борьбы и многочисленными болельщиками. Напряженные поединки и захватывающие броски. Эмоции на трибунах и на коврах зашкаливали.
По итогам турнира подопечные тренеров-преподавателей Ильдара Ималеева и Рената Шейхметова показали отменную силу духа и тела. И в итоге неплохой результат. В возрастной категории до 2005 года рождения и младше первое место занял Альмир Латыпов. На втором месте Айнур Ямалиев, Алмаз Хафизов, Айнур Валиханов. Третье место заняли Ильвир Гилязов и Ильгам Гарифулин. Среди юношей 2001 и 2004 годов рождения первое место у Дениса Гореева. Второе место у Ленара Хазбиева, третье место у Ильнура Кадраева. Среди мужчин двое илишевских борцов стали призерами. Это Артур Байбатыров и Урал Зинатуллин. Мы искренне поздравляем наших ребят с победой, желаем и в дальнейшем крепко отстаивать каждый поединок, раз за разом одерживая победу. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, телерадиокомпания «Илиш». В районе полным ходом идет подготовка к празднованию 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне. Организуются массовые субботники, проводятся репетиции к Параду Победы. С 24 апреля также традиционно стартовала всероссийская акция памяти «Георгиевская ленточка». Цвета ленты черный, оранжевый, может быть и желтый, означающий дым и пламень, является символом военной доблести и славы. Ленточку нужно носить у сердца, нельзя носить ниже пояса, на голове, на шнурках. Есть несколько способов повязывания ленточки. Вот первый способ. Берем ленточку, завязываем бантиком и прикрепляем у сердца булавкой или же английской иголкой. Так, второй способ. Тоже ленточку берем. Второй способ. И третий. В преддверии 9 мая праздничную символику бесплатно раздают во всех регионах России, и илишевские волонтеры тоже не остаются в стороне. С самого начала акции раздают георгиевские ленты прохожим и рассказывают о ее правильном использовании. Эти черно-оранжевые полоски уже стали для нас символом связи поколений и памяти. Присоединяйтесь и вы к акции «Георгиевская ленточка» для того, чтобы выразить уважение нашим ветеранам, всем тем, кто сумел отстоять для нас мирную и счастливую жизнь. Алина Хадимуллина, телерадиокомпания «Илиш». – 30 апреля на центральной площади села Верхняя Иркеева прошла акция «Зарядка со звездой», которая стартовала еще 7 апреля в городе Уфа. Акция, ставшая традиционной в республике, направлена на популяризацию принципов здорового образа жизни и внедрение элементарных спортивных мероприятий в жизнь граждан. С приветственным словом перед участниками выступил заместитель главы района по социальным вопросам Рамиль Хайртинов. Зарядку со звездой провели чемпионка мира по легкой атлетике международного класса среди ветеранов спорта Илюса Хуснутдинова, тренер-преподаватель первой категории детско-юношеской спортивной школы номер 1 Ильмира Хафизова,
заместитель главного врача по лечебной работе Центральной районной больницы Илишевского района, хирург, кандидат в мастера спорта по зимнему полиатлону Алмаз Мулаянов и Эльвир Нафиков, который добился выдающегося результата на соревнованиях по армрестлингу и стал первым за последние 20 лет спортсменом Илишевского района, выполнившим норматив мастера спорта России. Ваше настроение, Люся Шарифьяновна? Сейчас отличное! Скажите, пожалуйста, Елиса Шарифьяновна, как вам удается оставаться всегда такой молодой, энергичной, бодрой? Благодаря спорту, ребята. Ура! Несмотря на то, что ты такой еще молодой, но достиг таких больших успехов, вот это чья заслуга? Это заслуга моего тренера. Айвата Усманова Настя. И, конечно же, это твоя сила воли, да? Да. Ты в спорт пришел во сколько лет? 14. 14 лет. И, конечно, всегда тебя поддерживает кто? Мои близкие, родные. Как ваше здоровье? Отлично. Вы у нас хирург, и нужно сказать, очень опытный, хороший хирург. Вот вы еще кандидат в мастера спорта. Как вам удается все это совмещать? При правильной мотивации можно находить время для занятий физкультурой, спортом. Всегда можно здоровый образ жизни вести. Спасибо, Алмаз! Эльмира, доброе утро! Доброе. Ну, Эльмира у нашей всегда хорошее настроение, потому что она настоящая спортсменка. Эльмира, скажи, пожалуйста, как сохранить вот такое хорошее настроение на целый день? Мы занимаемся спортом, занимаемся с детьми, поэтому у нас на каждый день отличное настроение. На зарядку пришли около 500 илишевцев. Все те, кому свое здоровье не безразлично. Ведь свежий воздух, приятное общение и движение – это сила. Магазин «Резидушка» радует своих юных покупателей новым поступлением. В магазине большой отдел игрушек, радующих наших детей. Игрушки для мальчиков и девочек, грудных детей. Поступили мячи, самокаты, песочные наборы, надувные бассейны, матрасы, круги и все для купания. Отдел канцелярских товаров регулярно пополняется школьно-письменными принадлежностями и товарами для офиса, белье и колготки различных фирм и чулочно-носочные изделия. Богатый обувной отдел представляет широкую линейку детской обуви от грудничков до подростков. Туфли, балетки, мокасины, кроссовки, кеды и сандалии. Одежда для дошкольников и подростков. Выпускникам детских садов и начальных классов скидка 15% на одежду и обувь. Бальные платья разного фасона на любой возраст. Длинные, модные, современные, классические. Брюки и рубашки для мальчиков, нарядные и повседневные. Также в отделе грудничка одежда для новорожденных: пеленки, полотенца, пледы. Костюмы, рубашки, ползунки, боди, распашонки и многое другое. С заботой и любовью о детях. Магазин «Резидушка». Конкретнее с моделями можно ознакомиться в инстаграме магазина «Резидушка».
В магазине «Резида» новые поступления, профессиональные средства и инструменты для парикмахеров, краски для волос, все по уходу за волосами, шампуни, бальзамы, маски. Все для стайлинга, лаки, муссы, гели, воск. Также продукция по уходу за лицом и телом, мужской и женский парфюм. Все для профессионального маникюра и ногтевого дизайна. В обувной отдел поступила летняя коллекция фирм «Рикер» и «Ремонте». Комфортная обувь, в то же время современная и модная. Особенностью обуви «Рикер» антистресс, удобная широкая колодка обуви, гибкая и легкая подошва, повышенная полнота обуви. Все это позволяет ногам чувствовать настоящий комфорт. При ходьбе ноги не устают. Характерные для обуви «Рикер» модели с плетениями, перфорацией, прошивного метода крепления являются самыми гигиеничными. Они позволяют ногам дышать. В ассортименте представлены модели самого разного направления: классические туфли, спортивные полуботинки и ботинки, молодежные модели сабо и босоножек, обувь для возрастной категории повышенной комфортности. Покупатели всегда смогут подобрать для себя из разнообразия моделей обувь по своему вкусу. Помимо «Рикер» очень много туфель цветных, нарядных и классических. Обувь спортивная, летняя, для ходьбы на улице и для отдыха. Для мужчин представлены туфли классические и черные, коричневые, замшевые и летние модели, современные кроссовки модных цветов. А также, внимание, магазин «Резида» объявляет акцию «Выпускник-2019». Предоставляются скидки выпускникам и их родителям 15%. Одежда и обувь для мам и пап, для юношей и девушек. Нарядные платья современного кроя, начиная от нежных до ярких цветов. Юбки, блузы различных фасонов на любой размер, кардиганы для любой погоды, произведенные в фабриках России. Широкий ассортимент одежды для мужчин, костюмы классические, приталенные, пиджаки, рубашки разного кроя и цветов, брюки, джинсы, а также спортивная одежда и футболки. Конкретнее с моделями можно ознакомиться в инстаграме магазина «Резида». Приходите в магазин «Резида» за покупками. Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Таковы илишевские новости на сегодня. Мы ненадолго прощаемся с вами. Всего вам доброго!